Ассаламу алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр, эфирда татарлар тапшыруы, студияда Илдар Кыямов. Бүген студиябезгә медицина фәннәре докторы, Казакъстанның онкология һәм радиология институты мөдиренең урынбасары булып эшләгән һәм бу институтта лаборатория җитәкләгән Мурат әфәнде Кәримовны чакырдык. Мурат әфәнде, татарлар тапшыруына хуш килдегез, исәнмесез. Рәхмәт. Мурат абый, сентябрь азагында бик куркыныч саннар билгеле булды. Татарстанда яман шиш очраклары арткан икән. Хәзер республикада һәр 45-нче кешедә рак бар дигән статистика билгеле булды. Әлеге начар авыруның үрчүе нинди сәбәпләргә бәйле? Тик кенә Татарстанда түгел, хәзер дөнья күләм рак авыруы күбәйде. Европада да, Америкада да, безнең СНГ илләрендә дә, Казакъстан, Грузия, Россия, Татарстан һәр бер җирдә күбәйеп бара. Аның күбәйгән сәбәбе бик күп сәбәпләр аның. Рак авыруын тудыра торган берничә төрле сәбәп бар. Беренчесе химик сәбәп, икенчесе физик сәбәп, өченчесе биологик сәбәп, дүртенчесе нәсел. Менә шул дүрт сәбәптән рак авыруы туа. Яман шулардан чыга. Күбәйгән сәбәбе хәзер бит без әйләнә тирәне бик пешерата башладык. Һава пешерана, су пешерана, туфрак пешерана. Шул ук туфракта үскән безнең ашамлыклар, әйтик, яшелчәме, җиләк җимешме, ризык, богдаймы, нәрсә генә булса да, алар шул пешеранган җирдән канцероген дип әйтәләр. Рак үстерә торган әйберне канцерогенный фактор диләр. Шул рак факторын җирдән пешеранган суырып алалар. Кешеләр хәзер һаваны әвәле әйтик таза һава белән сулыш алса, хәзер һава бик начарланды. Һаваны начарландыра торган сәбәп беренчедән машина. Бик күп машина йөри башлады. Машинаның төтенендә, һәр бер төтендә канцероген тудыра торган, рак тудыра торган химик фактор бар. Ул полициклик ароматик углеводородлар. Шуны бензпирен диләр белсен. Шул бензпиренне карыйбыз. Менә шул нинди шәһәрдә машина күбрәк, шул шәһәрдә үпкә рагы күбрәк. Шәһәрләрдә үпкә рагы күбрәк, авылларда әзрәк. Кайбер авылларда юк. Димәк, анда һава начар түгел. Икенче фактор. Шул ук заводлар, фабрикалар, машиналар нәрсә генә булса да пешераткан җирдән, һавадан җиргә утыра, җирдән суга бара, шул су белән еракка бара. Шул ук суны без эчәбез бит. Шул суны химик канцероген факторлар белән пешеранган суны эчкән, шул рак авыруын тудыра. Аннарысын. Шул ук ризыкларны без ашыйбыз. Менә әйтик, бәрәңгеме, кыярмы, кәбестәме, һәр кайсы без аның тикшереп карадык. Әгәр дә пешеранган җирдә утырган булса, шуннан сурып ала үзенә пешеранган бензпиренны. Менә шул безнең тәнебезгә бара ашаганда. Шулай булгач, хәзер бөтен дөньяда пешерану күбәйде, пешерату җирдән әйләнә тирәне пешерату күбәйде. Шулай булгач, бөтен дөньяда рак авыруы үсә. Ул безнең Татарстанга да гынашымлыкка каршы килде. Менә без Казакъстанда бик күп тикшердек, нефт продуктлары ничек пешерәндерәләр. Нефтнең үзендә дә бензпирен бар. Табигый җир астында бик зур температура, аннасын кысым белән нефт тудыра бит җир. Шунда зур температура белән кысым булганның аркасында анда бензпирен чыга. Менә шуны әгәр дә без заводларда анардан нефт продуктларын алсак, шул температура югары сайын, кысымы югары сайын канцероген күбәя төшә. Ул бензиндә дә бар, дизельный топливода да бар, һәр кайсында да бар. Менә шулар безне пешераталар. Аннарсын, алар бит суга төшә. Менә профессионал рагы бар. Ул заводларда, фабрикаларда була. Менә шул заводларның, фабрикаларның пешератканы, автотранспортның пешератканы су белән җиракка бара. Бу тик кенә профессионал түгел, бу коммуналь.
бүтін халыққа тарай тұрған нәрсе. Шулай болғаш міне бик зор сәбәбі шул. Енді бір айтып кетесім келе. Тәмәкі. Тәмәкі түтінінде рак шығаратырған әйбірінің 3-4 түрі бар. Бірісі шул химик факторы, екіншісі физик факторы. Тәмәкі жерден полоний сұрып ала. Радиоактив полоний ол рак шығаратырған нәрсе. Үпкарагын шығара көбісіне көп. Міне тәмәкіні көп тартқан кішіде үпкарагы көбірек бола. Міне шул аннарысың биологик фактор деп те айтып қарадым бітмей сізге. Кішілер папиллома вирусы деген айты. Папилломаның таташасы жоқ. Сүйел дейлер әбет. Шул сүйел, кішінің сүйелін шығаратырған вирус, шул хатын қызларының аналық бойыншығының рагын шығара. Аннарысың, яқында Нобель премиясын алды ғалим, американец. Ашқазаннан Helicobacter pylori дегенді тапты. Ол бактерияның бір түрі латин тілінде. Шул ашқазан қотырын шығара, язва. Шул ашқазан қотыры бара тұра ракқа әйлендірі. Мына шундай факторлар көп қазір дүнияда. Физик факторларын айтайық. Ол атомный энергия, радий энергиясы, рентген энергиясы, құяш энергиясы, құяшның ультрафиолет. Ультрамилеуші. Бөлімшесі. Шолар рак шығаралар. Мына шулай болғашын, рактың сәбәбі бек көп. Аны енді нешік алданына бітірерге керек, профилактика жасарға керек. Аны профилактика болу үшін гигиена, санитария деген науканы сүйірге керек. Hem talептерін өтерге керек. Шулай керек. Мәселенке айтайық, енді біз Қазаннан қашып кете алмаймыз. Қазанның хавасы нашарлана бара. Міне якшәмбеде, шимбеде, ял күндерінде су қырғыйына барырға керек, урманға барырға керек. Шунда біздің үпкәбіз тазара. Кішінің үпкәсінде эпителий деген бар. Тышқы қатлам. Тышқы қатлам. Ішкі қатлам. Міне шу бронхыны, трахеяны қаплайлар. Аның кірфігі бар. Ресницы. Шул кірфігі төбәннен жоғары бұлайтып тұр хаманда. Шулай болғашын бізге хава білен келген микроплар, құрым әті канцероген. Башқалары ресничті эпителийлерден қуып қақындыра. Міне шул грипп білен көп ауырса, ол кірфіклі эпителий өлі башлай. Салқын тегізсе өлі башлай. Аннасын қақырық шығаруы нашарлана башлай. Ол қартайғанда көбірек болып бейті. Шылай бағасын қартларда рак көбірек бола. Мына шондай болмасы үшін грипп білен ауырмасқа керек. Гигиена, гимнастика, хава, жуыну. Мына шол профилактика бола. Ана келіп, міне, тағынды шошынды Марат әфәнді бек қызықлығына күзәту бар. Ол да болса, біздің түркі халықларда, қазақ, үзбек, қырғыз, татар халықларында, жейіп әйткенде шәй яратушы халықларда, міне, буғаз ырағы тамақ яманшышы еш бола деп әйтелер. Бұл міне шушы қайнар шәй үші білен бәйлім екен. Сіздің бұл мәселеге қарашығыз нешік? Бұл мәселеге менің қарашым өзімнен шыққан нәрсе. Біздің лабораторияда бір талантлы қазақ жігітіне мен тема айтып бердім. Шәйінің нендей файдасы бар, нендей зияны бар. Шәй бик файдалы нәрсе. Шәйде онда витаминлар да бар, онда фенол да бар. Олар бізге керек. Әміне шәйінеге де біз дұрыс ішмесек, технология. Шуны шәй қайнату технологиясын бұзсақ,
Мына шул ракка китергә мөмкин. Хәзер төшендереп әйтим. Шәйнең үсемлегендә, бөртегендә, анда бенспирен дигән нәрсә һавадан җотылган бик әз була, бар. Әгәр дә шуны кайнатмыйчан, тамит, боқтырып, пешекләп кенә күтәрелеп киткәнчегә кадәр генә тотып эчсә, ул бенспирен чыкмый. Әгәр дә шуны кайнатып җибәрсә, бенспирен чыга. Демәк, чәйне кайнатырга ярамый. Күбрәк кайнатсаң, күбрәк чыга. Аннарсы бер гадәт бар. Күршеләр киләме, үзенең бер гаиләсендәге бер кешеләр киләме, шуларга килгән дип теге чәйнең үстенә тагын чәй салып җибәрәләр. Аны түкмиләр. Ни кадәр күбрәк саласың, шул кадәр бенспирин күбрәк чыга. Кайбер кешеләр чәйне плитаның өстендә тотып кайнатып эчәләр. Чыгымы күп була. Экономик файдалырак. Куйрак була чәй. Менә шуның зыяны да күп. Менә шул рак авыруын чыгара. Без аны лабораторияда күселәргә тәҗрибә опыт куеп, шуның рак чыгара торган дәлилләдек. Алардан рак була. Менә шуның без 4, әгәр дә 4 сәбәбе булса, ракка китерү мөмкин дигән biz fikirga keldik. Birinchi, shayni bik quyu etib shu. Ikkinchi, shayni qaynatib shu. Uchinchi, shayni issilay shu. Dörtінші, shay üstüne shaysib, shuni butqalab shu. Bulg'atib. Mana shul 4 faktor bo'lsa, o'ng'ashragina ketira. O'ng'ashragi qozoqlarda bek ko'p, turkmenlarda bek ko'p. İran'da yaşayan Türkmenler de var, İranlılarda yok. Demek, tegiler şeyini ısışmıyorlar, Türkmenler ısışırlar, kaynatıp şeyler. Buna şul Всемирный организациясы var, hani bütün dünya. Selametlik saklау uyuşmasının tavşırması boyunca biz de tekşirdik şunu. İranlılar da tekşirdiler, Uzbekler de tekşirdiler, Yakutlar da tekşirdiler, Buryatlar da tekşirdiler. Onlarda da kaynatıp şey var. Onlarda da o'ng'ashragi ko'proq. Mana Qozog'istonda yashovchi qozoqlarda ko'proq. Agar da qozoqlar Guriev yog'ida tursa, boshqa mana qaynatib ishlatgan yog'ida tursa, qora shay bilan onlarda rak ko'proq bo'ladi. Agar da ko'k shay ichsa, yashil shay. Ana ko'k shay deylar bizlar. Yashil shayni qaynatmaylar. Onu tikkini salalarda getirib berarlar. O'zi pishiklana. 3 marta o'zi pishiklana. Mana onda benzpiren yo'q. Şulay bulgan için Konyak'ta turgan Kazaklarda o'ng'ashraga azrak. Yeşil çayını içiyor. Yeşil şeyler. Konyak'ta turganda ko'proq. Anlarsın. O'ng'ashning epiteli hamon yangarib tura. Agar da onu kuydirsalar, ul yangaruvanın naşarlana. İkinci mesele. Onu yangarıp, tabiiy yangarıp turu için vitamin gerek. Grup B, vitamin C, vitamin P. Mine tün yak turgan kazaklarda vitamin S. Onlar üsimlik aşamıyorlar. Tün yakta turgan, Şimkent'te, Jambul'da, Almatı'da turgan kazaklar, onlar vitamin kuvaşıyorlar. Onlar da rak azrak. Demek, eğer de rak bulmasın desek, profilaktik yasağı için biz vitamin kabullarga gerek. Vitamin bizning yeşilçede var, Tatarstan'da var beyt ol. Ul qiyarda da var, az bulsa da, pomidorda da var. Jilek jemişlerde de var. Şulay bulgan jilek jemiş aşasa, yeşilçe aşasa, çayını tikkine boktırıp kına, tikkine pişirip kına içse, bir katlı içmese, bir ısı içmese, şul profilaktik olur. Mına Kazakistan'da yaşayan Tatarlarda, Tatarstan'da yaşayan Tatarlara karaganda rak kubrak. Kazak'a karaganda azrak. Biz onda ısı şey içemiz. Ama lakin biz vitamin de aşırız. Tatarlarında yeşil şeyler faydalanırlar. Şulay bulgaç, mına şul bizden delillegenimiz. Anlarsın da şul şey bilen vitaminle, vitaminsiz rizik verip, nege kuysilerge koygan optlarımızda, tecrübelerimizde, onların şul rakını çıkaratağa delillep verdik. Şunlarga benim
бір шәкіртім кандидат диссертациясын яқлады. Андан соң доктор болды. Марат әфәнде, менә шактый гына кызыклы күзәтү. Россия галимнәре дә әйтә, башка каналларда да біз сәламәтлек тапшыруларында күзәткәнебез бар. Мәсәлән, хәзер бит инде көнкүрештә шушындай радиация бирә торган әйберләр шактый күп. Хәтта ки үтүктә дә күпмедер дәрәҗәдә бардыр инде ул. Микродулкынлы мичләр дә кулланабыз, башкасын да. Кайбер галимнәр әйтә, кеше бит ул Ходай Тәгалә биргән электромагнит дулкыннарын, я булмаса радиацияны ул ачкан гына. Ул аны үзе уйлап тапмаган һәм үзе кулланышка кертмәгән дигән фикер бар. Менә бу мәсьәләгә сезнең карашыгыз ничек? Димәк, ул җәмгыятьтә, табигый җирлектә, безнең тормышта бар икән, димәк, ул табигый. Сез ничек фикерлисез? Менә бу турында да әйтергә була. Әгәр дә җиргәлекле халык менә шул җирдә торган, шунда туып үсә, берничә буын нәселләре шуннан чыккан булса, шул җирнең табигый факторларына алар чыдамлы булалар. Ә башка килсә анда, ул чыдамсыз була. Хәзер миграция күбәйде, бер кеше китә, бер кеше килә. Менә шул фактор. Менә әйтик, Океанияда бик күп радиация бар. Бездән, Европадан, Азиядан барган кешеләрдә андарак чыга. Ә җиргәлекле халыкта чыкмый. Чөнки алар шунда яши. Алар шунда яшәп, бала көннән шунарга өйрәнгән, аларның авырып үләтергәннәр, ул биткәннәр, нәсел белән чыдамлыкка өйрәнгәннәр тирә калганнар. Менә шулай булгачын, кайбер илләрдә менә атом электростанциясын чыгардылар бит. Менә шул атом электростанциясына Чернобыльдән инде хәбәр булды, Япониядән инде хәбәр булды. Алар бит ракка китерәләр. Әлбәттә шулай. Инде менә сезнең, Марат әфәнде, лаборатория турында күселәр белән тәҗрибәләр үткәрүегезне әйткән идегез. Инде менә сезнең китап турында да әйтеп узыйк. Бу сезнең өр-яңа фәнни хезмәтләрегезнең берсеме һәм биредә нәрсәләр турында сөйләнелә? Казакстан өлкәсе. Бу безнең китабыбызда без моны Шарык Казакстан өлкәсенә багышладык. Шунда тикшергән нәрсәләр. Шунда Казакстанда 14 область бар. 14 областның икенче урында рак авыруы буенча Восточный Казахстан, Усть-Каменогорск. Усть-Каменогорскның 2 регионы бар. Берсе Восточный регион, ул үзе Усть-Каменогорскида. А Семипалат регионы. Борынгы Семипалат обласын Шарык Казакстан обласына куштылар. Шулай булгач, ул үзенә регион булып калды. Шарык регионында бер төрлерәк, Семипалат регионында икенче төрлерәк. Семипалат регионында казаклар күбрәк, анда үңәшрәге, ашказанагы күбрәк. Шарык регионында, Усть-Каменогорскның үзендә, анда рус халкы күбрәк. Аларда мондый шәй мәсьәләсеннән бузу дигән юк. Әмма ләкин анда аларга күбесе алар шул нидә производствода эшлиләр, промышленность эшлиләр. Анда канцероген факторлар, физик канцероген фактор, химик канцероген фактор бар. Канцероген факторның химикасы кобальт, никель, кадмий, молибден, бериллий. Менә шулар ракка китерәләр. Менә сезгә әйтеп үтим хәзер. Кадмий үпкәрәген чыгара, мышьяк үпкәрәге бауыррагын чыгара. Никель үпкәрәге бурынрагын чыгара, исниләр. Радон рак рагын чыгара, хром рак үпкәрәген чыгара. Менә шундый тикшерүбезне шунда җиртеп, шунарга чыккан китап бу. Анда икенче урында хатын-кызларның күкрәк шише күбрәк була. Павлодарда бик күбрәк була. Аны без аның сәбәбен булай дип таптык. Беренче, аларда гормональный фактор дибез без, гормон факторын бузу дигән була. Хатын-кызларда эстроген дигән группа гормоннар бар. Ул группа гормоннар әгәр дә шул табигый Аллаһ Тәгаләнең яраткан, мин шаратырам кеше. Шул гына булып торса, ул ракка китерми. Әгәр дә күбәйсә,
Аның мөлшәре, размеры, количество. Өлчәме, Үлчәме. зорлыгы. Аның үлчәме микрограммы, миллион граммы. Әйе. Бик вак. Бик вак, бик әз. Менә шуны кай вакытта хатын-кызлар бала тапмас өчен үзенә гармон җибәрәләр. Имчәкләре ямлы булыр өчен, төшеп китмәс өчен гармон җибәрәләр. Менә шул гармон җибәргән хатын-кызларның имчәк рагына аннарысын аналык буенчыгына рак чыгарырга мәсәл итә. Кызганычка каршы безнең тапшыруыбызның вакыты төгәлләнеп килә. Мурат әфәнде, бу авырулардан һәммәбезне дә Хак Тәгалә үзе сакласын. Шифасы булмаган хасталарга юлыктырмасын, күтәрә алмаслык сынаулар бирмәсен. Бик зур рәхмәт сезгә тапшыруыбызда катнашуыгыз өчен. Сезгә гыйльми сөенечләр, яңадан яңа уңышлар насыйп булсын. Һәм авыруларыгыз азрак булсын. Рәхмәт. Сезгә шулай дип телибез. Хөрмәтле тамашачылар, студиябездә кунакта медицина фәннәре докторы, Казахстанның онкология һәм радиология институты мөдире урынбасары булып эшләгән һәм шул ук институтта лаборатория җитәкләгән Мурат әфәнде Кәримов булды. Бүгенге менә шулар студиядә Илдар Кыямов эшләде. Бергә булыйк, бердәм булыйк.